кителер, канатлар киселген, куырылган канаттан кан тама, күкләргә карый да, үрелеп, жан яна. Кемгәдер тантана. Күкләргә карыйм да, эй, үксез киңлекләр кичерсен. Кемгә ул дөнья тар? Кемнәрне иркәләр, җилкетер, кемнәрне талпынып безешар тарафлар. Канаттан кан тама. Кемгәдер тантана. Кем илче җибәрде яшьлектән? Ак булып, хыялый бер сәфәр булыпла. Кагына килер дә кунар күк, иңнәргә ак каурый болытлар. Канаттан кан тама. Кемгәдер тантана. Хыялда ак сәфәр, ки каз юллары китәрме сагышлар иленнән. Еракта күгелҗем рәшәләр тирбәлә күк канат җиленнән. Канаттан кан тама. Кемгәдер тантана. Убалмый таулар, болытлар яңгырсыз, мең тетрәү йөрәктә, мең яшен. Сынса да канатлар, мин сыймыйм дөньяга, күктә дә, җирдә дә. Мин яшим. Мин яшим. Бер тәңрем, кайларга язганды? Күпмесең дөньяда хак яшем? Һәр үлән сабагы, һәр яфрак, һәр җисем, ул минем иң якын кардәшем. Канаттан кан тама. Кемгәдер тантана. Җитә. Шомлы дулкын булып төште пәрдә. Жанда ярчыгы, сюжет ялган. Уен фальш, минме режиссерның тере курчагы. Җитәр. Пәрдә сүндерегез утна. Тынды суфлер төші су куеп. Кайда дублер? Бутафорлар кебек нигә калдыгыз уеп? Уен драма. Дивардагы мылтык бер атарга тиеш. Үсеменә мишень итеп элән. Элмәккә. Уенның иш. Финита ла комедия резюме. Кызыл күзле үлем бағы хаман. Элмәк иш. Шәрәп уеннан җитәр. Җитәр! Масканы салам. Ак сагындым. Кайтым инде. Җитәр үземә. Минмесең бу? Аптырашта калды танымыйча тора күзгедә. Минмесең бу? Эй, сез ник дәшмисез? Кемнәр шундай монда? Кем Яго? Дон Кихот кем? Финал. Геройларның кем карасы монда, кем агы? Акылыннан шашып туктый алмый, эй, әйләнә сәхнә ни уйла? Сезнең күшәр сәхнә тирәсендә мин әйләнәм. Әйе, җир буйла. Мин
Әйләнәм. Сәхнә арты ачык. Ил каршында безнең кемлекләр. Хава җитми сезгә. Канат җитми. Хыял өчен ұшар киңлекләр. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.